сошли. Планета Сатурн. Бу бөтен күрсәтә торган бер бит ул. Балалар кызык әйбергә түгел, стимул да бирә белем алыр өчен. Ул бит бик әйбәт кирәк әйбер. Балаларга бит укытучылар инделәр. Укы дип аталар да укысаң кеше булырсың, укымасаң эт куып йөрерсең дип. Амында бу әйберләрне күрсәткәч, балаларның внутренний интерес килеп чыга. Внутренний стимул создается. Ничего шипери, ничего эйләнә. Нинди физика законы буенча төшенәсе килә. Төшенәсе килгәч, төрле сораулар бирә. Үзенә дә һәм өлкәннәргә дә шулай итеп ымтлай да өндәп торга булаларны бергә. Мен Уставага баргач, анда бик зур вакыйга булды инде ул. Касенко Усман җибәргән видеокассетаны. Видеокассетаны җибәргәч, миңа сразу шакыру кагызы килде. Телефоннан шалталар. Приезжайте без всякого кассенга. Чөнки минем күрсәтә торган әйберләр бер юл. Ну, бию, җырлау дигән әйбер бит бөтен җирдә был. Дөнья тулай бит. Шуңа күрә тикшерә кирәк, лично күргән, ишетергә кирәк. Анда шөпери. Ник бардым дигәндә уйлар бик ешкып кына булды. Чөнки халык күп. Тамашанда ашатмыйлар, эчетмыйлар, ашатабыз дисәләр дә ашаусыз, эчүсез. Значит, бер прогон, икенче, өченче пробнилар туктаусыз. Төнлә саат 3-4-тә төнлә алып кайталар гостиницага. Анда үзәк утрабыз, ашар өчен утрабыз телгә. Килә страховой агент. Давайте срочно, значит, заключим договор. Тагы ашау туктала. Менә шулай җафаландык. Аннары әйбәт кенә төшерү килеп чыкса, без канәгатьлек, бөтен тиң авырлыклар онытыла да, әле килдем дигәндә фикер туа. Безнең илебездә, Россиядә милләттән тормый бит ул. Ул тора кешенең сәләтеннән, кешенең талантыннан. Талантың бар икән, син якут бул, чуваш бул, грек был анда, татар был, Васюков, Милсауда. Ул дөрес әйткән, неважно, значит, какой национальности люди приезжают к нам на минуту славы, неважно из какого города, неважно из какого региона, важно, что они покажут. Ну, финалда мен ясадым. Мен вагайбер күрсәттем финалда. Кереге зур әйберне күрсәтергә. Вагайбер булгач, эффект не тот. И финалда мен победитель була алмадым. Менә шуңа күрә. Но аны учитывать итеп, мен хәзер зур әйберләр ясадым инде, тагы да зуррак, тагы да кызыграк. Так что беренде минута слава булса, бер чит илдә баргайса бар әле. Мәскәүдә катнашмасым, бер чит илдә катнашырым. Чөнки Мәскәүдә уже белделәр мине. Бер чит илгә барырым, катнашырым тагы. Минем яңа номерларым бик күп, тагы да кызыграк. Мәскәүдән күп тапкыр кызыграк. Менә Болгарда күрсәтеп караган балалар афарин дип кычкыралар гына бит. Бөтенсе кул чабалар, өлкәннәр дә, балалар да күпкә артты популярлык. Элек минем популярлык Казанда Татарстан күбәя. Атыгда барып күрсәткәч, беренче каналдан бөтенләй артып китте. Әленчә тапкыр. Польшада чыгыш ясадым, Бельгиядә алтын медаль бирделәр. Германиядә 2 ел подряд чакырып тордылар. 1000 кеше алдында чыгыш ясарга килде. 74 илдә 1000 кеше алдында. Менә барганым игрек Артекта булдым, Ялтада күрсәтеп бирдем. Аннан кайтаралдан кирдем нигә башсарага. Кантатларны күрсәтергә, балаларны мәктәпләрдә инде күрсәтергә. Алар безне, татар кешеләребезне бик җылы каршы алдылар. Кырым татарлары төрлечә яшиләр. Ярлы кешеләр инде бик риза безнең Россиягә күчкәннәре. Без бик шатбыз диләр. Шатбыз безгә ярдәм иткән өчен диләр. Инде бай кырым татарлар белән очрашканым бар. Аларның икенче фикерләре, зачем нам помогают дип әйтүләр дә булды. Мы сами управимся дип әйтүләр булды. Байрак кешеләре. Менә бит физик укытучылар гомер буе эшләр, тәҗрибәдә күрсәтәләр. Әмма ләкин
менә мондай иҗади эшкә керәлмиләр ничектер. Мин аптырам аларга. Мен бер дәрестә инде, училище эшләгәндә, тема булган взаимодействие зарядов, одноименно заряженных тел, разноименно заряженных тел. Шул тәҗрибәдә күрсәткәнем. Шунда бер стерженьга, менә мондай рак стерженьга бәйләнеп куйган кагазлар. Метам малалар, кызлар, метам менә намотайте на ус. Говорю, нельзя ли на основе показанных опытов построить какой-нибудь летательный аппарат, который хотя бы на 2-3 миллиметра поднялся с поверхности стола. Менің үгітім аларға тимеген көресің, өзіме тиген. Өзімні өзім өтіргенмін. Аннары қойғына бармасам, транспорттамы, мұншадамы, кебеттамы, өзімні өзім тотам шул фикір білем. Шуны ойлайым, нешігені шәрге. Қазір әкәмәт, космик корабльлар шалар, ракетлар шалар, хатын қызлар сүретлер шалар, кімдер генә ішмей қазір. Менә шулай итеп, балаларны үгетләп, үземне үгетләп, шул иҗади эшкә китергәнмен, оказывается. Кроме российских патентов, минем американский патент бар, китайский патент бар. А патент бергәч, бөтен дөньяда юк дигән сүз ул. 2 ел экспертлар Роспатентта Мәскәүдә тикшерәләр, карыйлар, заявка бирәсең икән на изобретение, так? 2 ел тикшерү эчендә, вакытында инде тикшерәләр. Бер инде илдә бармы, юкмы андый әйбер, андый изобретение. Булса бирәләр патент. Мин балалар алдында, менә жетим балалар алдында бесплатно чыгышлар ясыйм. Детский домда, интернатларда, мәктәпләрдә, мәчетләрдә физика укытучы булып, физиканы яратып, кичкенәдән бөтен законнарны төшенеп килгәч, бернинди сверхъестественный көчләргә мин ышанмыйм. Чөнки все это рано или поздно познается наукой, законами. Вади кешеләр инде ышаналар. Анамалар физика законнарын, так? Анамаш уйлар, бу ленди сверхъестественный сила аша дип кенә анлыйлар. Алла бар дип уйлар. Бөтенсе объясняется законами физики. Законами химии, физики, биологии и так далее, и так далее. Кул чабалар сорау бирәләр. Дядя, как вы это все сделали? Мы там очень просто придумал, посидел с плоскогубцами и сделал с молотком, и сделал им. Она и кончила кышкара. Дядя, у вас есть наследники? Кышкара меня. Мы там нет наследников. Дядя, возьмите меня в наследники, деп кышкара. Кулын сузып. Возьмите меня в наследники, деп. Менә шундый кызык балалар алдында очрашу. Галимнар алдында алай кызык түгел.